Мин Эдард, Старк йортыннан. Винтерфелл лорды һәм төньяк сакчысы. Сиңа үлем җәзасы чыгарам. Мин беләм нәрсә күргәнемне. Мин актан йөрүчеләрне күрдем. Аңлыйсыңмы, нигә шулай итәргә тиеш идем? Джон аны дезертир диде. Җәза карарын чыгаручы үзе башкарырга да тиеш. Ул дөрестән дә актан йөрүчеләрне күрдем икән. Акылы җуйган кеше нәрсә генә күрми. Лорд Эдард Старк. Мин сине үземнең уң кулым итәргә җыенам. Патшага юк дип булмый. Ирләр гел шулай диләр дәрәҗә турында сүз барганда. Гаиләләрендә, үз-үзләрендә шуңа ышандырырга ризалар. Әмма бу ялган. Син үзең дә аны беләсең. Мин сиңа үземнең исемемне бирә алмадым. Әмма минем каным синдә дә ага. Яшь бастардларга нәрсә кала? Төрле юллар бар, әмма күбесе төн сакчыларына кушылалар. Киләсе күрешүдә син инде карадан булырсың. Миңа ул төс күптән килешә. Син бер кашан да курыкмадың. Тиеш идемме? Сез дошманнарны сайлый беләсез. Әлбәттә. Ул кыз кыргыйры белән безгә каршы чыгарга мөмкин. Һәм без аларны туктата алмыйбыз. Нишләп? Чүгүләнең вакытында утырга кирәк. Бер кеше сүзе буенча бу кызны үтерергә җыенабызмы? Мин кызлар турында күп беләм. Аларның күлмәкләре астында сезнең өчен бәхет мизгелләре генә түгел. Джорах, үлем дә көтәргә мөмкин. Без куркыныч җиргә эләктек. Мине дошманнарны үтерергә өйрәттеләр. Мине дә. Сез бу урынның ниндилеген белдегез, әмма миңа бер нәрсә дә әйтмәдегез. Нәрсә, Лорд Сноу? Монда җыелган чүп-чарлар арасында үзегезне чәчкә дип хис итәсезме? Димәк, мин юкка сезгә әле ышанмаганмын. Сезнең монда килгәннән бирле миңа ышанмавыгыз, иң акыллы уегыз. Тынычлыкны дәрәҗә белән саклап була дип уйлыйсыңмы? Курку һәм кан белән генә. Тәхетләр уены.